Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Бүгенге яңалыклар вакыты чыгарылышында ни өчен балаларны беренче сыйныфка урнаштыру өчен зур чиратлар булганлыгы, иң яхшы нефть һәм газ чыгару операторы Алексей Еремин турында, нефтче мәдәният сараенда ачылган үткәннәр онытылмый күргәзмәсе һәм башкалар турында карый аласыз. Җәмәгатьчелекне социаль челтәрләрдә урнаштырылган Әлмәтлеләрнең инженерлык лицее диварлары янындагы кадрлар борчыды. Булачак беренче сыйныф укучыларының әти-әниләре баланы беренче сыйныфка кабул итү өчен кабул итү компаниясына документларны тапшырырга өлгерик дип озак вакыт алдан килеп чиратка баскан. Мәгариф идарәсе гаризаларны 1 апрельдә кабул итә башлады. Чыннан да ата-аналарның яңа мәктәп диварлары янында җыелуы яки ажиотаж ясау зарырлыгы нигезсез дулкынлану нәтиҗәсе булды дип ачыклады безнең төшерү төркеме. Бу кадрлар кичке 11-дә ВКонтакте челтәренең Әлмәт төркемнәренең берсендә урнаштырылган иде. Әйтерсең лә үткәнгә әйләнеп кайткан кебек, кешеләр сәгатьләп чиратта торалар. Социаль дистанция, кешеләр күпләп җыелган урыннарда хәвеф-хәтерләр арту, бүгенге көндә актуаль булган төшенчәләр икенче планга китә. Барлык эшләрен калдырып, баламны беренче сыйныфка эләгүенә инану өчен дип Әлмәт халкы сәгатьләп җилдә яңгыр астында басып торырга әзер. Я пришла сюда в 11 часов. Я просто услышала, что Мин монда сәгать 11-дә килдем. Исемлекләрнең алып барылуын белдем. Исемлекнең зур булуын аңладым. Инде 97-нче булып язылдым. Миннән соң тагын 3 кеше язылды. Без 11-гә үк килдек. 2 сәгатьтән соң билгеләндек. 4 сәгатьтә, 6-8 сәгатьләрдә дә билгеләндек. Ә нигә ул кирәк булды? Кем билгеләнмәде, аларны сызып ташладылар. Шуңа күрә килдек тә инде. Кто, допустим, не отмечается, она, значит, в очереди не стоит, она все ушла, значит, их вычеркивают из списка. Вот поэтому уж приходили. Бу исемлекләрне әти-әниләр үзләре төзегән. Кабул итү компаниясының эше 1 апрель иртәсендә башланды. Документлар кабул итү процедурасы яхшы планлаштырылган иде. Ата-аналар үзләре мөстәкыйль оешып, 12 кеше мәктәпкә керде. Безнең монда 12 кеше кабул итте. Ызгыш, бәхәсләр булмады. Шуңа күрә кабул итү 2 сәгать эчендә оператив рәвештә төгәлләнде. Споров не было, недоразумений не было. Поэтому мы очень оперативно в течение 2 часов завершили прием. Кемдер төннән чиратта, мәктәп диварлары янында басып торып, сөякләренә кадәр туңып, безнең төшү төркеменә тискәре хис кичерешләрен әйтеп, бары тик камерага гына түгел дигән гыйбарә өстәп, мондый әңгәмәнең нәтиҗәләреннән куркып, баланы исемлекнең иң азагында калдырырлар дип басып торды. Ә кемдер иртәнге 9 сәгать тирәсендә тыныч кына барлык гаризаларны да караячакларын аңлап килде. Без бирегә улыбызны урнаштырырга дип килдек. Гафиятуллин урамы 43-нче йортта яшибез. Лицейны мактыйлар, бирегә килергә телибез. 10 минут элек килдек, кабул иттеләр, барысы да әйбәт. Вы сегодня долго здесь находитесь? Было ли у вас? Нет, минут 10 назад подъехали, сразу поднимали. Все нормально. Часа 2 стояла. 2 сәгать ярым тордым, яңгыр ява, салкын, туңып, өшеп беттем. Халык күп икән, кая барырга? Мәҗбүри хәл. Барысы да бу мәктәпкә барырга тели. Балалар, гаиләләр бик күп. Барысы да прописка буенча килгән. Барысы да өйгә якын булган мәктәпкә килергә тели. Пришли по прописке. Куда деваться? Все хотят близко к дому ходить в школу, водить детей. Поначалу-то было, конечно, да. Барысы да яхшы булыр. Барысына да урын җитәр дип ышандырдылар. Шуңа күрә ажиотаж булмады. Ә кем ышандырды? Зум буенча ата-аналар төркемендә аралаштылар. Башта кичерешләр дә, фикерләр дә, кайгырулар да күп булды. Әмма аек акыл кирәк. И по Zoom видели, и в группе тоже родители общались. Быел беренче сыйныфка керү яңа кагыйдәләр буенча уза. В новых правилах было все конкретизировано, очень четко прописана вся сама процедура. Әти-әниләр дәүләт хезмәтләре сайтында гариза язгач, мәктәпкә дә документларны тапшырырга тиеш иделәр. Ике эш эшләмәс өчен хәзер ата-аналар документларны мәктәпкә генә тапшыралар. Через госуслуги здесь возникли некоторые вопросы, поскольку как только родитель подает заявление на госуслугах, он параллельно с этим должен принести в школу еще и документы. Поэтому двойная работа, родители решили, что нужно принести сразу документы. Әлмәт мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Павловская әйтүенчә, ата-аналар төзегән мондый ыгы-зыгы кирәк тә булмагандыр.
Бу буш урыннар булмау белән генә түгел, әти-әниләрнең кайгыруы, балаларында тормышның яңа этабы башлану, ата-аналарның дулкынлануы белән бәйле. Һәр ата-ана баласын үзенең өй янындагы уку йортына кабул итүләренә ышанып, эләккәнме юкмы дип борчылуы белән дә бәйле. Его родители. И каждый родитель, ну, наверное, действительно хочет на завтра уже точно быть уверенным, что да, ребенок будет принят в ту школу, которая расположена рядом с домом. Поэтому каждый стремится буквально в первые минуты, в первые часы дня понять, попал он или нет. Мәгариф учреждениесенә эләгергә теләүчеләр күп, ә мәктәп бөтен кешене дә сыйдыра алмый. Татнефть компаниясе ярдәмендә заманча төзелгән инженерлык лицей бу микрорайонда яшәүчеләрне генә түгел, Әлмәт шәһәренең башка почмакларында яшәүчеләрне дә җәлеп итә. Әмма беренче сыйныф укучыларын алганда, өстенлек 26-нчы мәктәпкә прописка буенча керүчеләргә биреләчәк. Беренче сыйныфка керү өчен гаризалар быел 2 этапта кабул ителә. Беренчесе 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Башта конкрет мәктәпкә беркетелгән территория яшәүче балаларның документларын караячаклар. Кабул иткәндә өстенлекләр абый-апалары әлеге мәктәптә укыса да бирелә. Исәпләү үзе 1 июльдән 5 июльгә кадәр булачак. Икенче этап 6 июльдән 5 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Анда яшәү урыны буенча башка мәктәпләргә караган балаларның документларын караячаклар. Бу очракта теләгән белем бирү учреждениесенә керергә сыйныфта буш урыннар булганда гына мөмкин булачак. 2021-2022 уку елында инженерлык лицейда 4 сыйныфны җыярга планлаштыралар. Ә бу 120 урын дигән сүз. Если количество поданных заявлений по территории Әгәр бирелгән гаризалар саны урыннарга караганда күбрәк булса, икенче сменаны ачу буенча сорауны күтәрәчәкбез. по территории, по прописке будет превышать 5 классов, то будем рассматривать вопрос открытия. Фирая Юнусова, Лина Хасаншина, Вероника Рябова, Дамир Курбанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телеканалы. Татнефть компаниясының Татнефть чыгару бүлекчәсенең Җәлил нефть-газ чыгару идарәсе инде 60 елдан артык Татарстанның нефть сәнәгатен үстерүгә зур өлеш кертә. Идарәнең һәр хезмәткәре югары фидакарьлек белән компания һәм республикабызның иминлеге өчен хезмәт куя. Шуларның иң яхшылары арасында ЦДНГ-6 нефть һәм газ чыгару операторы Алексей Еремин. Күптән түгел аңа Татарстан Республикасының атказанган нефтчесе дигән мактаулы исем бирелде. Аның хезмәт юлы турында киләсе материалыбызда. Александр Ереминның бөтен хезмәт юлы бер генә предприятие Җәлил нефть идарәсе белән бәйле. Нефть техникумын тәмамлап, икенче нефть сәнәгатендә нефть һәм газ чыгару операторы булып эшләргә килә. Ә берничә елдан 6-нчы нефть чыгару сәнәгатенә күчә һәм шунда кала да. Ширик гасырдан артык ул үзенә йөкләнгән вазифаларны намус белән башкара, үз гаиләсе өчен дәвам итә. В свое время оператором. Әтием үз вакытында НГДУ Җәлил нефть скважинасын тикшерү буенча оператор булып эшләгән. Хәзерге вакытта лаеклы ялда. Шулай ук абыем бар, ПРС цехында механик булып эшли. Язмыш шулай китереп чыгарды, оператор булып эшли башладым һәм әлегә кадәр оператор-нефтче булып эшлим. Начал работать оператором и до сих пор работаю оператором, механиком. Нефть һәм газ чыгару операторы эше югары җаваплылык, тирән белем һәм һөнәри осталык таләп итә. Пробалар сайлау һәм күрсәткечләрне алу буенча көндәлек биремнәрне үтәүдән тыш оператор скважиналар торгынлыгын киметү, нефть җиһазларының эшкә сәләтлелеген тәэмин итү турында да кайгырта. Бригадир Алексей Еремин шушы һәм башка күп кенә бурычларны эшне белеп, сыйфатлы итеп һәм вакытында башкара. Бригада коллективында аны тәҗрибәле һәм җаваплы белгеч буларак бәялиләр. Качественно. Хезмәт сөючән, эшне сыйфатлы итеп башкара, һәр вакыт алдынгы позицияләрдә. Особенно когда на больничном. Авырган, отпускта булган чакта мине дә алыштыра. Бригаданы алып бара. Аның бригадасы минем кебек аны тыңлый. Аның стажы зур, бик зур. Велик, большой. Алексей үзе коллективка зур хөрмәт белән карый. Һәркем үз бурычларын, максатларын вакытында үтәүче, үз эшенең остасы дип саный. Дружные, веселые. Егетләр дус, күңелле, шаяннар һәм тапкырлар клубында катнашалар, хоккей командасында, волейболда уйныйлар. Дустана коллектив, бердәм, аралашабыз, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Барысы да үзебездән тора. Үзебез яхшы яктан карамасак, эш бармаячак, җаваплы карасак, шулай ук скважиналарның ДНС, ГЗУ, нефть тоту корылмаларының эше яхшы булачак. Также и будет нормальная работа скважин, нормальная работа ДНС, ГЗУ, нефтеулающих сооружений. Югары бүлеккә ия булуын белгәч тә, Алексей һәр коллегасының җитәкчелек тарафыннан танылуга лаек булуы турында уйлаган. 19 мартта Татнефть компаниясе хезмәт коллективы конференциясендә акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Маганов Алексей Ереминга Татарстан Республикасының атказанган нефтчесе дигән мактаулы исем тапшырды. Не ожидал
ожидал, что будет такая высокая награда. Выбрали меня. Дөресен генә әйткәндә, мондый зур бүләк булыр дип көтмәгән идем. Мине сайладылар. Минемчә, мондый бүләккә һәр хезмәткәр лаек, мин генә түгел. Мастера. Шулай ук башка операторлар, мастерлар да үзләренең турыдан-туры бурычларын үтиләр һәм шулай ук компаниябыз үсешенә үз өлешләрен кертәләр. Алар да үз белемнәрен, күнекмәләрен, тәҗрибәләрен алга таба мөстәкыйль эшли алсын өчен яшь буынга тапшыралар. Молодому поколению передавать, чтобы все, как бы они все умели сами сработать самостоятельно. Такие работники, как Алексей кебек хезмәткәрләр һәр өлкәдә бәяләнә. Ул үз эшенең остасы булудан тыш, күңел биреп эшләү мөһим икәнне аңлый. 1 апрельдән төбәк әһәмиятендәге яки муниципаль ара әһәмияттәге гомуми файдаланудагы автомобиль юлларында Татарстан Республикасы территориясендә урнашкан транспорт чаралары хәрәкәтенә вакытлыча чикләү кертелә. Бу чара юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүгә һәм язгы чорда аларның сәләте түбәнәю сәбәпле кими торган автоюлларның эксплуатация сыйфатын саклауга юнәлдерелгән. Чикләү 30 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Тулырак чираттагы сюжетта карагыз. Шикләүләр автомобиль юллары буйлап күчәргә рөхсәт ителә торган йөкләнешне 6 тоннадан арттырган транспорт чараларының хәрәкәтенә кагылачак. Әгәр бу параметр зуррак булса, хәрәкәт автомобиль юлларына зыян салу фактын раслый торган махсус рөхсәт булганда гына рөхсәт ителә. Югыйсә ташучы административ җаваплылыкка тартыла. Әгәр транспорт чарасының йөк күтәрү көче 16 тоннадан артмаса, шикләү азык-төлек продуктлары, хайваннар, дарулар, орлыклар, ашламалар, ягулык транспорт чараларына кагылмый. Шул ук вакытта транспорт чаралары автомобиль транспортында йөкләрне ташу кагыйдәләрендә билгеләнгән күчәр йөкләнешеннән артмаска тиеш. Вакытлыча чикләү кертелгән автомобиль юлларында транспорт чараларын өстәмә үлчәү өчен күчмә контроль пунктлары урнаштырылачак. Тиешле йөкләнеш арткан очракта тиешле материаллар Ространснадзорның территориаль органына административ җаваплылыкка тарту турында карар кабул итү өчен җибәреләчәк. Махсус рөхсәтне АИСКТГ.ру порталында рәсмиләштерергә мөмкин яки түбәндәге адрес буенча: Әлмәт шәһәре, Совет урамы, 184 йорт, 2 кат, телефон 8553 43 90 66. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап һәм Луч Әлмәт телекомпаниясенең 30 еллык юбилеен бәйрәм итү кысаларында 1 апрельдән Нефтьбаш каласының яшь укучылары арасында Луч телеканалы Туган телем, ана теле дип исемләнгән шигырь конкурсы игълан итә. Катнашу өчен сез үзегезнең туган телегездә язылган яраткан шагыйрегезнең шигырен яки үзегез иҗат иткән шигырьне укып, үзегезнең Instagram битләрендә видео итеп урнаштырырга кирәк. Видео астында туган тел 30 лет лучу хэштегы куярга һәм безнең рәсми аккаунтны билгеләп үтәргә кирәк. Катнашу өчен 14 яшькә кадәр балалар чакырыла. Конкурсны үткәрү вакытында сезнең Instagram битегез ачык булырга тиеш. В год родных языков и народного единства в Татарстане и к 30-летнему юбилею телекомпании «Луч Альметьевск» с 1 апреля стартует конкурс чтецов «Туган-тель. Родной язык». Для участия вам необходимо выложить видео на свою страницу в Instagram, в котором вы читаете стихотворение любимого поэта или собственного сочинения на родном языке. Под записью нужно поставить хэштег «Туган-тель 30 лет Лучу» и отметить наш официальный аккаунт. К участию приглашаются дети до 14 лет. Сугыш чоры документлары, карарга куркыныч булган фотосурәтләр, шулай ук үлем лагерьлары күрсәтелгән карталар һәм схемалар. Кичә Нефтьче мәдәният сараенда үткәннәр онытылмый исеме астында күргәзмә ачылды. Анда ил президенты Владимир Путин кушуы буенча яшеренгән материаллар тәкъдим ителде. Кайчанга кадәр экспозиция белән танышырга мөмкин булачагын алдагы сюжетта карагыз. Архив документлары күргәзмәсендә Бөек Ватан сугышы елларында оккупацияләнгән территорияләрдә нацистларның җинаятләре турында таныклык, карау операциялары, шулай ук тыныч халыкны масса күләм юк итү һәм ачлык. Буларның барысында фашистларның тоткыны булганнарга кичерергә туры килә. Экспонатлар арасында атуларның документаль фотографияләре, шулай ук үлем җәзасына хөкем ителгәннәрнең исемлекләре. Алар әле күптән түгел генә басылып чыкты һәм хәзер киң аудиториядә файдаланыла башлады. Совсем недавно и теперь стали доступны широкой аудитории. Выставка рассказывает о... Күргәзмә безнең Советлар Союзының тыныч халкына каршы җинаят корбаннары турында сөйли. Немецлар сугыш чорында совет гражданнарын мыскыл иттеләр. Бу хакта үткәннәр онытылмый күргәзмәсендә сөйләнелә. Можно даже сказать, издевались над советскими гражданами в период войны. Какие-то карательные операции велись. То есть все об этом рассказывается на этой выставке без срока давности.
Барлыгы 22 стенд, аларның һәр кайсы нацистларның оккупацияләнгән Россиянең билгеле бер төбәгенә багышланган. Күргәзмәнең төп максаты сугыш елларында Совет халкының батырлыгы турындагы тарихи дөреслекне һәм хәтерне саклап калу. Проект өстендә эшләүдә 47 төбәк архивының 400 хезмәткәре, 66 профессиональ тарихчы, фән кандидатлары һәм докторлары катнашты. Ә мәгълүматлар үзләре 4 ел дәвамында тупланды. Барлык мәгълүматлар да Россия эзләү хәрәкәте тарафыннан җыелды. Шул ук вакытта Дәүләт муниципаль архивы Россия Федерациясенең төбәк архивы да кушылды. Геноцид курбаннары хөрмәтенә 2020 елның 13 сентябрендә бу күргәзмә бөтен Россия буенча ачылды. Ә узган елның декабрь аенда үткәннәр онытылмый проекты Хәтер һәм дан елның иң яхшы фәнни проекты дип танылды. Аңа җиңү милли премиясе бирелде. Авыр, елыйсы килә. Күз яшьләрен тыям, әмма моны күрергә кирәк. Бу хәтер, ул ерак китә. Һәр киләчәк буын әзрәк белә. Ә бу архив белешмәләре, бу хатлар, кулдан язылган актлар, имзалар, алар шаһитләр. Это письма людей. Это акты, напечатанные от руки, подписи. Это свидетели. Күргәзмә әлбәттә бик файдалы, әмма әлеге фотоларны карау бик кискен. Мондый мизгелләрне бүтән кичерергә язмасын. Безнең тормышыбызда тыныч көннәр күбрәк булсын. Планетабыз кешеләре мондый бик рәхимсез мизгелләрне башка күрмәсен иде. Бу чор кешеләрен мин күз алдына да китерә алмыйм. Чтоб люди нашей Земли, нашей планеты больше не видели таких очень жестоких моментов. Я даже не представляю, что пережили люди того периода. Күчмә күргәзмә Нефтче мәдәният йортының 3-нче катында тагын 9 көн эшләячәк. Аннан соң Лениногорск шәһәренә юл тотачак. Аны теләгән һәркем карый ала. Фирая Юнысова, Лина Хәсәншина, Мария Китаева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпания. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.